Ознакай районы өлкәннәре махсус хәрби операция башланганнан бирле егетләребезгә төрле яклап ярдәм күрсәтә. Чәршәмбе көнне Тау яшьләр үзәгендә игелекле эшләрдә актив катнашкан көмеш волонтерларны зурладылар. Тынғы белмәс ветераннарыбызны район совет аппараты җитәкчесе Айдар Хәлиуллин сәламләп, йөрәкләре игелек белән тулган һәркемгә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Сез волонтерлар алдында, чөнки әйтелде, тыл фронт ул бер. Без тылда фронтка ярдәм итәбез, фронт безне шушы нацистлардан саклый. Киләчәктә дә менә шушылай итеп сугыш беткәнче шушы ярдәмне без күрсәтәчәкбез. Үзебезнең сугышчыларыбыз, үзебезнең геройларыбыз тизрәк шушы сугышлар тәмамланып, үзенең гаиләләренә кайтсын дип ышанып калабыз. Көтәбез, телибез, һәм инде ышанабыз да, җиңү белән озакламый үзебезнең солдатларыбыз кайтады. Әлеге чара 2 һәм 11 территориаль иҗтимагый үзидарә рәисләре Гөлфия Шәрәфетдинова һәм Владимир Кротов башлангычы белән уздырылды. Быел алар республика бәйгесендә катнашып грант таткан булганнар. Соңыннан волонтерлар үзләрен төрле уеннарда сынадылар. Очрашу мул тавын артында тәмамланды.